Менә безнең бүгенге Татарстандагы, илебездәге мәчетләр, алар мөселман халыкларының яшәешен бүгенге көн күрешен чагылдыручы архитектура истәлекләре булып кабул ителә. Булардан тыш әле империя чорында төзелгән мәчетләребез бар. Аларны хәзер инде тарихи мәчетләр дип йөртәбез. Алар да шул замандагы безнең бабаларыбызның тормышын үзләрендә теркәп калдырган истәлекләр. Ләкин һәр икесе хәзерге мәчетләрдә, ул вакыттагы мәчетләрдә алар мөселманнарның илдәге, дәүләттәге дин тоту өлкәсендәге хукукларын раслаучы, дәлилләүче шаһитлар булып торалар. Һәм менә бүгенге сүзем шушы империя чорындагы татар мәчетләренең мөселман җәмгыятендә тоткан урыннары турында. Башта шусын әйтеп китәргә кирәк. Менә безнең хәзерге дөньяви җәмгыятьтә дәүләт диннән, дин дәүләттән аерылган. Ул заманда исә барлык Россия империясында танылган диннәр, конфессиялар шушы дәүләт системасында элемент булып торганнар. Икенче мәсьәлә, алар ни дәрәҗәдә ул хакимияткә якын булганнар, яраграк булганнар. Менә шуңа күрә чагыштырып караганда империя чорындагы мәчетләрнең халык тормышындагы роле күпкә әһәмиятлерәк, киңрәк, төрлерәк һәм тирәнрәк булган. Татар авылларында мин күбрәк бүген сөйлим инде авыл мәчетләре турында. Шәһәр мәчетләрен сөйләсәң тагын күпкә китә. Татар авылларында ике төрле җәмгыять яшәгән. Берсе авыл җәмгыяте, икенчесе дини җәмгыять, ансын без инде мәхәллә дип әйтәбез. Авыл җәмгыятенең башында 3 елга сайлап куелган авыл старостасы, шулай салым җыючы, аннан соң һәр 12-га сайлап куелган йорт башлыгы, алар инде күбрәк шул тәртип саклаганнар дигәндәй торган. Һәм менә кануннарда аларның, ягъни авыл җәмгыятенең җыелу вакыты бик төгәл күрсәтелгән. Елга 3 тапкырдан артык түгел. Салымны бүлгәндә, тагын 2 тапкыр салым җыйганда тикшерергә. Салымны бит инде өлешләп җыйганнар. Тагын бар инде староста сайлаганда 3 елга бер, яисә инде рекрут билгеләгәндә бер җыелып алырга кирәк булган. Шуның белән вәссәлам. Ни өчен? Чөнки хакимият халыкның шундый җыелыш вакытында кирәкмәгән сүзләр сөйләп, тискәре юнәлештә фикерләп китүеннән шикләнгән. Һәм әйтергә кирәк, бәлки ул урынлы шиктә булгандыр. Шәригать буенча һәр 15 яшь тулган ир-ат, яшь-үсмер һәр җомгада мәчеткә барырга тиеш. Авыл җәмгыяте 3 тапкыр, 4 тапкыр булсын инде җыелганда, булар атна сайын җыелып, ул бит инде дини җылыш. Әле мәчеткә кергәнче күпме сөйләшеп торырга була, мәчеттән чыккач та күпме сөйләшеп торырга була. Чагыштыра торган түгел. Һәм менә шушы ның белән дә инде мәчетләрдән ни дәрәҗәдә авыл тормышындагы әһәмиятле роль күренеп тора. Бу ничек килеп чыккан? Ничек шул кадәр безнең руханиларга ышаныч күрсәтелгән? Авыл старостасына андый ышаныч күрсәтелмәгән чиракта. Шунда, монда бит инде имтихан биргәннән соң мәхкәмә шәргыядә алар указ алганнар. Указ алганда ант иткәннәр императорга. Һәм антның тексты руханилар укый торган. Барлык конфессиялар өчен бер төрле булган. Алар гына түгел. Антның тексты иң кичкенә дәүләт хезмәткәре эшкә алганда укый торган текст булган. Һәм иң зур түрә эшкә урнашканда да шул ант текстын укып эшкә урнашкан. Анда сүз барган инде. Падишахка или императорга
дәүләткә тугры булу, андый-мондый хәлләр килеп чыкса вакытында хәбәр итү, шушы җәмгыятьнең, шушы сәяси структураның бер элементы булып яшәү турында. Әйтәсе килә, мөлеки масштабта караганда инде, димәк, империя хакимияте безнең руханиларга шундый бер өлеш вәкаләтләрне биргән. Муллаларга шушы салым җыела торган кешеләрдән өстеннән күзәтчелек итәргә. Күзәтчелек итү инде турыдан-туры түгел, менә беренче чиратта 5 тапкыр намазны укып, гыйбадәтләрне оештыруда, авылда барлык дини ритуалларны үтәргә, авылда, мәктәптә укытырга, яисә инде анда үлем китем вакытында мәйет юганда тәннәрендә инде булса билгеләр күрсә, яисә кинәт кенә күпләүле башласа халык, анда инде полицияга хәбәр итеп, монда ягышлы авыру булырга мөмкинлеге турында хәбәр итәргә һәм шундый һәм башка төрле бурычлар. Иң кызыгы бу бит медальнең бер ягы гына. Менә алар шушы хукукларга үзләренең мәхәлләләрендә генә ия. Һәм фәкать алар гына ия булган. Башка килгән кешеләргә мондый хукуклар бирелмәгән. Алар турында хәбәр итсәләр, инде аларга чара күрелгән. Әлбәттә, Россия битендә ул тәгәр хукук идарәт булмаган. Ягъни аның билгеләренең берсе кануннар үтәлмәгән. Күп кенә очракта, әлбәттә, билгеләнмәгән муллаларда булган, ләкин алар инде 19-нчы гасырда гына калмаган диярлек. Менә шушы рәвешле мәчетләрнең роле билгеләнгән. Менә мин чыгышымда әйттем, башта мәчетләр алар мөселманнарның дини хукукларын билгели торган төп күрсәткеч. Бу чыннан да шулай. Чөнки менә авыл җирендә ул шулай эшләнгән закон. Мин уйлыйм инде ул күчерелгән христиан диндәге тәртип буенча, ягъни мәчет ачылган, мәчеткә мәхәллә халкы тарафыннан сайланган указлы дип әйтгән муллалар билгеләнгән. Мәчет янында шул указлы муллалар мәктәп яисә мәдрәсә ачканнар һәм дини укуны оештырганнар. Ягъни менә бу Россия җәмгыятьтә мөселман кешесе өчен кирәк булган дини хукуклар өчен барча эштә эшләнгән. Бөтенесе шуның вакытларында, вакытларында мәчетләргә биргәннәр, хәтта инде мәдрәсә дигәндә мәчеткә биргәннәр. Чөнки мәчеттәге мулла бит инде ул шул мәктәп мәдрәсәнең ректоры булган, яисә инде мөдире булып торган, яисә инде мөгаллиме, мөдәррисе булып торган, ул анда да җаваплы булган. Менә шул бер мәчет, шуңа күрә аның әһәмияте бик зур. Димәк, ул мәчетләрнең һәр саны, мәчетләр саны буенча без мәхәллә санында билгеләп карый алабыз икән. Башлык әйтеп китәргә кирәк, татарлар да җомга намазына йөрү мәҗбүри булган. Ягъни алар авылларда пешәндә вакытта булсалар да, уракта булсалар да, язгы кырышларында булсалар да, кайтып намазны укыганнар да мәчеттә аннан тагын киткәннәр эшкә. Ә менә башка намазларны уку, анысы инде күбрәк авыл картлары дибез, инде бер кат эштән читкәрәк киткән, күбрәк хуҗалык эшләре белән шөгыльләнә торган. Шундый төркем, алар һәр көндә йөргәннәр, иртә белән дә берсен дә калдырмаганнар. Бик диндарлары инде мәчет турында кайгырткан, гыйлемләре аның инде мәзин булып торган. Ә калган халык тормышын көйләгән мәчет манарасыннан яңгыраган азан белән. Ягъни азан яңгыраган, эшен калдырган да, тиз генә тәхәрәтләнеп, кайда булса да, йорт янындамы ул, бакчадамы намазын укып калган, аннан тагын эшен дәвам иткән. Менә шушындый модель белән барган тормыш. Һәм инде 19-нчы гасыр азагында татар авылларында яңа күренеш пайда булган. Хатын-кызларда дини активлык күрсәтеп, җомга көннәрендә җыела башлаганнар, ирләр мәчеткә барганда мулла өенә, абыстай янына. Шунда шулай ук
Құр'ан тыңлап, қайта тұрған болғанлар көңілләрен бушатып. Бу әлбәттә киң таралган булмаган. Гадәттә инде шул рәвешле барган. Ләкин беренче рус инкыйлабыннан соң татар хатын-кызлары арасында тигезлек турында сүзләр йөри башлагач, аларның тәкъдиме белән 1915 елда Мәхкәмә шәргыядә каралган инде хатын-кызларның да мәктәп турында шундый көн тәртибе белән бер җылыш үткән. Анда инде хатын-кызларны шәригатьчә киендереп мәктәпкә кертергә шартлар булса инде, аларга гыйбадәт кылырга җомга намазында мөмкинлек бирергә дигән карар кабул ителгән. Ләкин карар белән тормышка ашырасында аерма зур булган. Әлбәттә, менә 17 елда кирип караганнар Уфада иратлар төрткәләп хатыннарны куып чыгарганнар. Һәм күрәсең инде менә шушы 17 елгы февраль инкыйлабыннан соң гына инде мәчеткә йөрү мөмкин булган. Монда инде традициядән гына түгел, шунда әйтелә кирәк, татар мәчетләре ул хатын-кызлар өчен укыту теге җыелып, аерым бер бүлмәгә или аерымланып торган бер урынга өчен киләмәгән булган. Баш төзегәндә үк инде. Менә шуннан чыгып караганда инде Петербургтагы җәмәгать башын төзегәндә анда биргәннәр инде теге проект эшләүчеләргә конкурс үткәргәндә задание, аны инде әйтәләр чих задание дип. Анда язган балалар, менә бер пункт инде хатын-кызларга намаз уку бүлмәсен булырга тиеш планда. Бу инде иң беренче түгел. Иң беренчеләрдән шушындай тәкъдим кертелгән вакыйгаларның берсе. Бу ел уңайыннан әйтелгән сүз инде. Инде килеп, менә кайбер мәсьәләләрне карап китик. Беренче чиратта әйтәсем килә, мәчет төзү өчен ул бит инде менә барлык конфессияләрнең гыйбадәтханәләре бер системада каралган. Шуңа күрә инде шушы системадан чыгып һәрбер диннең гыйбадәтханәсенә билгеле бер таләпләр билгеләнгән. Менә безнең Идел Урал төбәгендә тәүге тапкыр мәчетләрне 1744 елның 22 ел указы буенча таныганнар. Аңарча без беләбез инде 42 елда масса күләм мәчетләрне ябу компаниясе булган, ләкин ябып кына тормыш бармый. Иште килеп җибәрә кирәк тормышны. Һәм инде шул вакытта хакимият менә шушы христиан православ ширкәүләренең приходларында санны куеп 200-дән 300-гә кадәр теге ревизия буенча иратларны санап, шушы норманы тәкъдим итеп, мәчетләрне ачырга сайткан. Ягъни, элек бу инде ул вакытта норма карасаң 3-4 тапкыр кимрәк. Ямылган мәчетләрнең 3-тән 1 я 4-тән 1-се ачылган булып чыга инде. Һәм киләчәктә халык санын артуы, ул халык саны без беләбез инде ревизияләр үткәрелгән 10 ел саен салам җыю өчен. Менә шул ревизия үткәч, шул сан буенча тагын мәчет ачырга мөмкин булган. Менә шулай итеп 1744-тән, аннан соң 1756 елда шундый ук указ чыккан, шундый ук канун чыккан. Әлбәттә, анда бер тагын бер таләп булган, аларны айтып китәргә кирәк. Чөнки башкача күзаллап булмас. Анда тагын таләп. Авыл нинди зур булса да, бер генә мәчет ачырга, һәм фақат мөселманнар яшәгән авылда гына мәчетне ачырга мөмкин. Моңа мәчет ачкан чиракта абызлар һәм башка муллалар башка авылларга барып миссионерлык эше белән, ягъни дини вәгазлау эше белән шөгыльләнергә тиеш түгел. Алай гына түгел. Әгәр дә шушы мөселман авылына православ миссионерлары килсәләр, аларга каршылык күрсәтмичә, аларга үзләренең эшләрен башкарырга һәр хәлдә кыйынлык тудырмаска. Менә шушындый килеш усманрак булып чыга инде. Менә шушы тәртиптә акрын-акрын гына артып барганнар мәчетләр. Әлбәттә инде
Һәм әлбәттә тагын бер пункт бар инде, менә христианнарга кебек бер приходка башка төбәктәге авылларны беркетергә була. Анда инде ул 10 чакрымдамы, 15 чакрымдамы, ансын инде җирле хакимият белән алар килгәннәр. Шуның хисабына анда 200 яки 300 ират булмаган авылларда да мәчетләр ачыла торган. Менә шушы санның үзгәрүе 1835 елда булган. Анда монда әйтерлек инде менә шушы ислам институтлары буенча законнар алар вакытында эшләнмәгәннәр. Берәр шарак буенча гына. Һәм килеп чыккан хөкүмәт һәр мәчет янында ничә мулла буласын билгәргә анткан. Менә алар инде бик каты үрчеп китмәсеннәр дип 1835 елда шундый карар кабул иткәннәр. Әгәр дә авылда халык 200 ират икән, ревизия кенәгәсе буенча, анда ашырга була 5 вакыт намаз укытырга мәчет, һәм анда 2 штат булырга тиеш. Имам һәм муазин инде. Әгәр дә инде авылда 300 кеше яши икән, ул вакытта анда җамигъ мәчете булырга мөмкин. Аның штатында 3 кеше хатип, имам һәм муазин булырга тиеш. Ягъни 3 кешегә кадәр булырга тиеш дигәннәр инде. Максатлары шушындый критерийларны кертеп, муллалар санын арттырмау. Һәм инде менә 1859 елда соңгы 10-нчы ревизия була. Шуннан соң ревизиялар туктала. Мөселманнар саны арта бара. Алар күп тапкырлар гариза язгач, 1886 елда хакимият инде яңа критерий билгеләй. Менә полиция кенәгәләрендә ел санын ала торган. Күпме ират бар? Әгәр дә 200 ират бар икән, шул сандан чыгып ачырга мәчетләр. Һәм кинәт кенә менә шушы 1860-нчы, 70-нче, 80-нче елларда тыелып торган зурайып беткән мәхәлләләр янында яңа мәчетләр ачылып китә. Һәм кинәт күбәя башлана инде. Шушы критерий 1913 елга хәтле саклана. Икенче мәсьәлә менә бездә үзенчәлекле булган. Анда бит гарәп илләрендә җамигъ мәчетләре фақат шәһәрдә булган. Шәһәр администрация үзәге булган урында һәм шунда гына укыганнар. Анда инде хакимияттән вәкил булган, хатип укыган. Һәм менә безнең 1835 елгы шушы закон 85-86 елда инде ревизия нормативлары беткәннән соң яңа төрле кагыйдә китереп чыгарган. Ягъни әгәр дә мәчеттә бар икән инде хатип, анда инде хатипның кем икәнен билгеләгән мәхкәмә шәргия, ул мәчет җамигъ мәчете булырга мөмкин. Һәм анда инде хутба укырга мөмкин. Ягъни критерий монда үзеннән үзе теге авыл, анда вилайәт татарлар бит инде авыл җирендә яшәгәннәр, шәһәрләрдә анда күп санлы булмаган мәхәлләләр. Шул рәвешле үзгәреш кичергән. Менә шушы үзгәреш килеп чыккач, бик күп мәчетләр әйләнгәннәр җамигъ мәчетләренә. Бу бик зур уңышлы күренеш булган. Ягъни һәр авылда тагын бер мулла арткан. Инде аның теге муазине авыл кешесе булса да, бу квалифицирование белгәч, ул инде мәктәпне пара алдырган булган, эшләрне авылда дини вазифаларны үтә үзенә үзе җиңеләйгән. Менә шул рәвешле татарларда, авылларда 19-нчы гасыр ахырына анда 90%-ка якын дип әйтсәм ялгыш булмас, күбесе җамигъ мәчетләре булган. Әлбәттә, мәхкәмә шәргия моны карап торган. Менә 1878 елдан җамигъ мәчете булырга тиешме юкмы икәнен аңа җибәрә башлаганнар. Ул тикшергән. Кем анда эшли, ләкин аларда караганнар. Гадәттә, әгәр дә авылда яңа мәчет төзелсә, мотор иттереп, аның майданы зурайса, шул вакытта гына бирергә тырышканнар. Ягъни шул рәвешле мәчетләрнең теге карап торуны яхшыртырга омтылганнар. Бу менә ике зур бик мөһим әйберләр.
Biz карап киттек мәхәлләне һәм шуңа бәйле рәвештә җәмәгать мәчетләрен икенче условиене инде. Менә 1744 елгы указның тагын бер үзенчәлеге бар. Монда әйтеп китәргә урынлы булыр. Моңарчы бай кешеләр үзләренең өйләре янында мәчет тотканнар. Ягъни кемдә ул чакырганнар, шунда кереп гыйбадәт кылганнар, күршеләрен чакырганнар, мулла чакырганнар инде берәр укый белә кешене. Менә бу 44 елгы указда язылган инде мәчетләр фақат мәхәлләнеке, ягъни җәмәгать биналары булырга тиеш дигелгән. Шушыннан соң менә Касыйм язында хәтта бер кешенең өендәге шәхси мәчет ябылган да. Җәмәгать бинасы икән, димәк, булырга тиеш мәхәлләнең карары. Анда инде шушы авылда яшәгән, ревизиягә теркәлгән, йорт хуҗалыкларының башлыклары җыелып, 3-2 җыелып, карар кабул иткәннәр. Һәм шушы карар буенча бу карарның дөрестлеген староста раслаган, соңрак инде волос идарәсеннән дә кеше килгән, соңыннан полиция килеп тагын тикшереп, дөрестлеген тикшергән. Ягъни ул закон, төп документ шушы бит. Шушына китә бөтен әйбер. Алар анда язганнар инде ни өчен кирәк? Аларга яңа мәчет. Төп әйбер. Аннан соң инде подписларын куйганнармы, тамгаларын сызганнармы? Шунысын тикшергәннәр. Һәм менә шушы 3нче зур таләп, ул да булса бәйле Россиядә шәһәр төзелешендә гомумән техник таләпләрнең артуы. Ул килеп кергән мәчетләргә дә. Тарихы булай. Пенза губернаторы Саранскийга барганда, татар авылларында йөргән. Татар авыллары бит инде ул вакыттагы теге хәзерге чаңлаган туп-туры перпендикуляр салган урамнар түгел. Анда тақырык өстенә тақырык. Һәм күргән дә кайткан хат язган инде. Бу вакытта бит Николай I идарә иткән вакыт. Патша Гали җәмәтләре дигән татар авылларында урамнар рәте юк. Мәчетләренең кыяфәтләре юк. Аны күзлегеннән караганда шулай күренгәндер инде. Урам ортасына мәчет тукыганнар дигән. Урам ортасына. Ну, бу бит нике шатырган бер түгел. Ширкәүләр анда менә уже 1817 елда кергән булган указ. Ширкәүләр тирәсендә 20 сажин ачыклык булырга тиеш. Бер сажин 2 метрдан зуррак. 2 метрда фәлән сантиметр, 2 сантиметр. Шуны хәтле площадь, монда урам ортасында. Һәм шуның нигезендә эшләгәннәр инде Пенза губернасының мөселманнар өчен үрнәк мәчет дип сыганнар да 8 мәчет сыганнар. Аның түбәсе тәмәнәк кенә, өстенә кар яуса ишелә торган. Аның манарасы юк. Аның үзе тагын иләмсез зур. Кичкенә авыллар бит инде вакытта. Патша Николай I инде яхшылык эшесе килеп, шушы указ алганда бөтен мөселманнарга дип кул куйган. Менә шулай итеп 1729 көтмәгәндә бөтен мөселманнарга бер төрле мәчет эшләгәннәр. Ул вакытта безнең мәчетләр бит 6 почмаклы авыл йорты инде, бура-бура эшләнгән. Хәзер менә 8 почмаклыны уяра кирәк, авыш иттереп. Иләмсез зур. Ну алар килешкәннәр инде, кичкәнәгә итеп аны эшләп башлаганнар. Шундан соң бу бердән бер проект. Башкасын төзергә ярамаган. Ягъни яхшылык теләгәннәр килеп чыккан кыенлык. Шуннан соң инде менә Сөләйманов вакытында 1743 елда ул хат язган. Безгә булар бармыйлар. Безгә кирәк җәмигъ һәм 5 вакыт намаз укый торган, җәмигъләр зуррак, 5 вакытны бәләкәй булган, 6 почмаклы мәчетләр һәм план керткән. Менә шундый булырга тиеш дип инде. Ну алар бастапта чыгардым инде. Алар авыл үйләре инде. Карнизләренә генә матур итеп рәсем ясап куйган теге кыяфәт кертеп инде. Башка аерылмый. Аннан соң инде түбәләрендә манара бар инде. Ул вакыттагы империяның шушы төзелеш комитеты тырышкан да инде шәһәр мәчетләренә гүмбәзле итеп эшләгән. Менә гүмбәзле. Авыл мәчетләренә киченәк әйтәм, ләкин монларны бәләкәй иткән. Менә шушы
1843 жылы кірген екі жәмиғ мәчетіне, екі биш вақыт намаз оқитырған мәчетке проект келіп кірген қазір. Һәм менә безнең бүгінгі көндә тарихи Пишан базары мәчете, тарихи Чистайдағы мәчет, аны тәтештә төзелгән булган парасы юк инде, сакланмаган. Нәкъ шушы 4 проектның берсе белән җәмәгать мәчете буенча төзелгән. Аның зурлыкларынан азрак аерыла, ләкин бөтен кыяфәте шул. Сакланып калганнары дип әйтәсе килә инде. Менә шуннан кергән безгә гүмбәзле мәчетләрдәге авыл чагына түгел, ике кыяклы, түгел, икенче рәвешле керә башлаган һәм ниһаять 1862 елда либераль реформа башлана бит инде хәзер илдә. Әйтергә кирәк, бу вакытта мәҗбүри шундый образцовый проектлар, онда альбом итүшләгән булганнар инде православ чиркәү эчендә. Онда аларның бар инде берничә төрле соборныйлары бар, тәя кыйммәтле. Бер төрле булгач инде проекты булгач, анда бик күп акча кирәк проектларга. Арзанга төшә торган була. Һәм инде тагын агачтан төзелгәннәр дә бар. Ягъни консистория шуны алганда тиз генә эшләп куя торган булган. Менә 1862 елда мөселманнарга инде мәҗбүри бер төрлелеген өтәүдән тотатып, аларга үзләре теләгәнчә, ләкин шул ук губерния комитетына биреп тикшерттереп, аны куркынычсызлыгы ягын, башка куркынычсызлыгы ягын эшләтергә рөхсәт ителгән. Менә шулай итеп, безнең мәчетләр кинәт кенә башка конфессияләрнең гыйбадәтханәләре кебек җәмәгать биналары буларак дәүләт карамагына кергән. Дәүләт караган. Ничек үзгәргән безнең мәчетләр? Моңарчы 29 елда авылдагы мәчетләрнең фундаменты юк. Берсенең дә таштан фундамент сала башлаганнар. Шуңа кинәт кенә түшәм биекләнгән. Ягъни анында кеше киреп утыргач, һава булырга тиеш бит инде. Тагын тәрәзәләр зурайган. Авыл өйне кысманга бәләкәй түгел. Яктылык кирә торган. Пажамада чыкса, тәрәзәсеннән чыгып кача торган. Аннан соң инде караганнар, теге менә отказ биргәннәрне мин карыйм бит документларны. Әгәр дә инде пич бик якын икән, анда һәр бүлмәдә пич торган бит инде. Стенага аны күчеттерергә дигәннәр. Күп проблема булган инде шушы ни белән. Пичне томырҗасы белән манара арасында. Аның дөрес куймаганнар. Менә шуны үзгәрткәннәр инде. Яисә инде караганнар ничек итеп бергә телиләр манараны. Нык булмаса, тәкъдим ясаганнар менә шушыны шулай итеп эшләгез дип. Һәм инде әйтәсе килә тагын бер үзгәреш. Менә барыбер аны бит инде шушы образцовый проект эшләгәннәр, христиан кешеләре. Алар аны безнең мәчетләр комплекслы булганнар элек. Беренче каты булган, анда тотканнар утын, хуҗалык әйберләре, шунда укытырга да мөмкин булган. Ә булар гел бер катлы. Ул бит инде хәзер уйлап карай, менә 29дан 62-ка кадәр кергән, ягъни бер генә зал белән барган. Ул менә комплекслы төзелеш ничектер арткарга чигенгән. Ул соңра кире кайткан инде, зур мәчетләр төзегәндә. Ә гомумән алганда, мин уйлыйм инде файдалы булгандыр дип. Һәм инде әйтергә уткан икән, шушы комплекстан карарга кирәк, менә пожар куркынычсызлыгы өчен шушы 29 указдан биргәннәр инде мәчет төзергә тиеш 10 сажень ераклыкта. Тирәсендә бер булырга тиеш түгел. 40-нчы еллардан башлап чиркәүдәге сыман 20 сажень дигәннәр. 20 сажень ераклыкта. Авылда бит инде мәсәлән иске мәчет тузды, яңасын төзергә кирәк. Яңасын төзегәндә аның янында терәп тора, ихата. Ягъни яисә ихатаны күчерергә кирәк, башка урынга. Акча туздырып авыл халкына. Яисә инде мәчет төзергә кирәк яңа урында. Иң башта алып караганнар шундый гарантияне письмо полиция инде. Мәчет төзергә күчерәм дигәч. Татарда күчермиләр икән. Шуннан соң аптырагач, мәҗбүр булганнар инде. Күчермичә торып, барып, аннан соң инде теге полиция барып үлчәгән, туры киләме юкмы? Күчермичә торып, рөхсәт инде башлаганнар. Һәм нәрсә килеп чыккан? Карыйсын даталарны. Беренче тапкыр карыйса бирәләр, отказ бирәләр. Синең мәчет тирәсендә
анда 20 сажен радиуста урының юк дип. 3 ел үтә, 2 ел үтә, ягъни аны күчертерү бик мәшәкатьле эш. Я ул кешегә ярдәм итеп күчертерә кирәк, ә бит татарда мәкаль бар. Ике күчене бер яңгыга тиң дигән, шулай бит. Яисә инде аптырагач хәл итә алмасалар, авыл кырыена төшкәннәр мәчетне. Менә шундай таләпләр, алар бөтенләй авылның кыяфәтен үзгәрткәннәр. Аннан соң инде теге 20 сат урын булгач инде, әгәр дә мәчетнең түбәсе калай дигән булган икән, менә анда ширкәүләр янында мөселманнар булмаган анда әйбер. Һәр вакытта булган теге караучы өе. Караучы өе дигәндә шушы радиуста, радиус эчендә инде. Шуннан файдаланып, татарлар да шул кай вакытта гына мәктәптә укыганнар, килешеп инде. Я инде мәктәпнең анда булган китапханәсе, я инде теге утын сатып сарай, шушындай бар файдаланган ул территорияны. Ә шәһәр җире өчен моны территория булса инде зур файда булган. Тем более таштан төзеп куйсалар шул территориядә бер бина, ул инде иң мөһиме менә теге гает намазлары вакытында бит сыймый халык. Менә шул территориядә тулысы белән хәзер дә урамга чыгып киттеләр аны. Ул вакытта шул территорияга авыл җирендә кеше ятырган булган инде. Алдагы таләп менә 1836 елдан башлап, анда бит инде менә кодификация закон дигән документлар бар бит инде. Һәм полный собрание законов Российской империи чыгып килгән ел сайын үзгәреп торган инде анда. 32-дә, 36-да карап барам инде, 30 катаган 42-дә, 57-дә инде үзгәреш булган. Устав строительный язылган байберләр. Шунда карыйм язылган яңа таләп. Ул дөресрәге булган таләпне керткәннәр инде, булган тормышта булган алганнан керткәннәр. Анда язылган инде җәмгыять дигән мәчетне төзү һәм руханиларны мәчет янында карап тотуны үз өстенә ала. Бу ни дигән сүз? Моңар шиендә алар язатырган булганнар, менә фәлән абзый мәчет төзергә ризалык бирде. Шуны ягъни ул инде теге документларны биргән мөмкин. Аны тикшереп караганнар инде бу акча систем акчамы, теге урланган түгелмәгән дигән дип. Ягъни ул гына җитмәгән, бару гарантия сораганнар. Иң кызыгы шул. Димәк, мөселманнар үзләре шуны төзегәннәр, аны килештә карап торырга ризалык биргәннәр. Бөтенләй мәҗбүри булгач, аны бөтенләй булырга тиеш теге. Әсәс әйтерсең әле. Урысча әйткәндә инде уголовная ответственность. Җаваплылыгы булырга тиеш. Ләкин законнарда җаваплылык юк. Ни өчен юк? Чөнки Россия православ дәүләте. Православный булмаган барлык мәдәни, дини, социаль хезмәт итә торган барлык институтлар шушы халык карап торырга тиеш. Шуңа күрә бернинди дә анда чара юк. Җимерелеп бетә икән халык үзе гаепле. Аны ябып куялар. Теге җимерләргә мөмкинлеге бар куркыныч тугач инде. Полиция ябып куя, ләкин бернинди чара күрмәй. Чөнки һәрбер шушы мәхәллә үзе хәл итәргә тиеш. Менә артыңда ярдәм итәргә кеше булмагач, аларда шуны җаваплылык хисе көчле булган. Тагын әйтсәк инде, гадәттә мәчетләрне төзитергән булганнар аерым шәхесләр, шуның һәм аның балалары карап барган инде. Нәсел үзелеп китмәсә, әтисенең бабасының төсе дип, шундый бер җаваплылык алып, алар шуны башкарып барганнар. Һәм шуңа күрә авыл җәмгыяте аңа бик катнашмаганнар да. Килеп карап киткәннәр дә кайбер кешеләр, үтеп баралар. Мәчетләре инде җимерелеп бетә диярлек, шул килеш тора, беркем дә тими. Чөнки ислам шариат буенча эшләү кабул ителгән санаганнар, ләкин дөнья үзгәргән. 19 гасыр азапларында инде андый авылда байлар калмагач, тормыш авырайган, җир җитми башлагач, авыл халкы үзе җыелып бурасында куйган, яисә аерым кеше нәзер әйтеп, тормыш авыр бит инде. Нәзер әйтә, ничек ярдәм итә, шул рәвешле төзү гадәте урнашкан. Инде килеп тагын берсе
Менә шушы без беләбез инде 1773 елда Екатерина II указы бар. Шушы елдан башлап Россиядә мөселманнарга дин иреге булган дип сөйлибез. Ул указда булай язылган. Архиерейларга моннан соң башка динләрнең эшләренә һәм гыйбадәтханәләре төзүләренә кысылмаска, катышмаска, бу эшләрне тулысы белән бирергә кирәк дөньяви хакимияткә диелгән. Исеме шулай. Ләкин анда бер әйбер бар. Бүтән әйберне биргән, ә бит менә теге шукындыру заманында Екатерина II тәхеткә утырган вакытта анда законнар бар. Анда әйткән инде, теге мәчетләрне әгәрдә күрше яшәгән новокрещенныйларга һәм христианнарга теге дини яктан ислам диненә күчәргә кызыксыну тудырмаган чакта гына. Шундый аморф язылган, аны кем билгели? Аны билгели консистория. Менә шул пунктны юк дип язмаганнар. Шуңа күрә бер уйлаганда дин иреге бар. Икенче яктан караганда теге пунктта калган. Һәм менә шушы пункт ул инде гел яшәп килгән. 1905 елда, 17 апрельдә инде анда основа терпимости турында канунда кабул иткәннәр. Ләкин менә килеп чыга Сембер губернасында һәм Пермь губернасында губернаторлар бирмәгәннәр консисторияга, документлар җибәрмәгәннәр, карап чыгарга инде. Рөхсәт бирәме, юкмы? Ә башка губернаторларда һаманда бүтән менә пакет җыелган, бүтән пакет. Планда баранда теге духовный собраниенең кәгазьдә бар. Бүтән пакеты белән җибәргәннәр. Шунда инде анда архиерей хукук бирә торган булган. Авыл җирендә, күп җирдә инде мөселманнар үзләре аерым яшәгәч, анда әйбернең йогынтысы булмаган, шәһәр җирләрендә проблема туган. Проблем алар инде рөхсәт биргәннәр, ләкин әйткәннәр, моннары биек. Ягъни анда бит шәһәр ландшафты бар. Ул шәһәр битендә булырга тиеш. Православный гына шундый модель уйлаганнар инде алар. Менә диннәр арасында конкуренция башланган, күктә башланган. Рөхсәт иттеләр бина төзергә. Üstten караганда күренмәскә тиеш мөселманлыкка. Алар бит әле шәһәр Россиянең үзәгендә гомер-гомергә православный яшәгән җирдә төзиләр. Теге бик кыюланып. Яшәгәч бит инде динне сакларга кирәк һәм үтәргә кирәк. Һәм соңгысы мәхкәмә шәргыя. Мәхкәмә шәргыя 1801 елдан башлап шушы эшкә тартыла. Ул дөрес булган инде, чөнки моллаларны билгелиләр. Һәм менә бу ничек килеп чыга? Мин әйттем бит әле 1744 елда анда авылда бер генә мәчет яраган дип. Күп халык булса да. Менә 1857 елгы уставта керә яңа пункт. Ул алынган була Таврический губернияның Таврический губернский правление уставыннан, анда язылган. Авылда мәчетне төзергә мөмкин 300 һәм 200 кеше булганда. Килеп чыган ничек? Менә формулировка буенча үзгәрә һәр дөнья. Бер авылда 300 кеше булса инде, 300-дан алып 200 кешедән 300-дан артык булса, икенче мәчет төзергә ярый булып чыга инде менә. Ә инде 86 елгы указдан соң 200 кеше калдырылгач, авылда халык безнең мәдинә татарлар яшәгән. Иде Урал төбәге, ул аграр төбәк. Халык арта, китергә мөмкинлек юк. Халык күбәйгәннән күбәя бара. Мәдрәсәләр эшлиләр. Мәдрәсәләрдә шәкертләр тулып ята. Урын юк. Һәм инде менә төзелә башлана икенче мәчетләр. Икенче мәчет ачылмас дигән сүз. Мәхәлләгә аерыла да, мулланың кереме кими. Менә китә авыл эчендә җанҗал. Мулла инде рөхсәт бирмәскә тырыша. Менә шу шәйберне ярыла мулланы малайын куярга, үсеп җиткән малае булса, күрше мәчеткә. Менә шу шәйберләрне хәлитү өчен теге дөрес иттереп инде 1892 елда указ чыга духовный собраниедан. Фәкать мулланың теге имзасы булган чиракта гына җибәрегез безгә кәгазегезне. Башка җибәреп тормагыз. Ягъни монда инде теге булган мулла белән сөйләшләр барга тиеш була.
Ул да түгел, Мулла белән дә килешәләр. Һаман да арта бара, халык арта бара. Мәчетләр 3 була, 4 була. 1905 елда анда ул вакытта казый булып эшләгән Эрзәтдин Фәхретдин проект эшләгән була, яңа мәхкәмә шәргыяның. Анда язган була. Киләчәктә анда 2-3 мәчет булган авылларда мәчет төзүне туктатырга. Мин мәчет төзүгә түгел, анда мәчет артына бит 3 рухани килә. Аларны бит садака биреп туендырып торырга кирәк. Җир аз, тормыш начар. Алар барысы да крестьян кесәсенә суга. Анда инде китә хәзер байрак кешеләр, даже муллалар үзләренең балаларына дип мәчет салып бирә башлыйлар. Һәм менә шушы әйберне тәртипкә салу өчен мәхкәмә шәргыя яңа таләпләр җибәрә. Тикшерә башлый. Мәчетнең кыяфәте ничек? Түбәсе калай белән ябылганмы? Такта белән тышланганмы? Içində анда намазлыклар җәелгәнме? 10 елда тагын таләп куя. Справка сорый башлый. Авылда ничә мәчет бар? Ничә мәктәп бар? Мәктәптә ничә бала укый? Ничә кеше укыта? Нинди программа буенча эшлиләр? Мәктәптә тәртип бармы? Ягъни монда мин уйлыйм инде ул махсус эшләнгән. Әгәр дә син аерылып чыгасың икән, элекке мәктәбеңне төзә. Яңа аны бит инде начар булса, отказ бирергә була. Алар анда куйганнар таләп инде программаны инде. Мин хәзер уйлый башладым инде, менә шу вакытта анда теге Тавриш тух направление шунда указ кертелә. Бүтән мәктәпләрдә җәйтләргә тиеш дигән 10 елда указлар бар аларның. Шуның белән бәя түгел микән тә уйлый башладым. Һәр хәлдә шушы рәвешле мәхкәмә шәргыя мәчетләрнең артуын тыярга омтыла инде. Халыкка мәчет тотып, муллаларны карап торып, тормыш кыенлыклары артмасын дип. Инде килеп хәзер менә шушы дәүләт структурасында булган кайбер әйберләрне карап китәсе килә. Менә без беләбез, Петр бер вакытында бит күп реформалар үтә, шуларның берсе патриарх бетерелә һәм ширкәү мөстәкыйльлеген югалта. Оештырыла синод оештырыла да ширкәү әйләнә дәүләт структурасына. Менә ни өчен мөселманнарның чукындырдан куркулары көчәя? Алар бит хәзер кабул ителәләр, ширкәү ясабылса миссионер эшен башкара. Ул дәүләт структурасындагы бер бик мөһим элемент. Һәм алар дөрес уйлаганнар. Нәкъ менә дәүләт апара башлаган чукындыру сәясәтен. Һәм Петр бу карап тора да әйтә попларга bütün указларны şirketlerde укый башларга кирәк. Теге шинотларны рускында бетерә. Шулай итеп, иң башта şirketlәргә, соңрак инде менә мәхкәмә шәргыя ишкач, бәлки иртәрәк тә шулай булгандыр дип уйлыйм инде мин. Анда рухани барада, әйтик инде чиновник мәчеттән чыккан кеше белән сөйләшеп, аңлата. Анда bütün халык җыелган була. Теге гаилә башлыкларына түгел, bütün халык иратлар. Күп кеше ишетә дип әйтәсе килә инде. Менә шул тәрҗемә текстлары барсы да килә башлый. Анда инде bütün вакыйгалар, яңа патша куелу да, яисә кемнең дә булса үлеме дә, сугыш ачылу турында да, яңа салымнар кертелү турында да, патша куйган фитәл манифест илган итә. Манифест илган итә дә, теге нинди дә булса салымны киметеп куя. Аларны да, bütün яңалыкларны тәрҗемә итеп шушы мулларга аркылы ирештерә башлыйлар. Алар инде теге безнең минбар инде әйләнә теге бага сөйләүгенә түгел, ил яңалыклар әйтә торган. Урынга да әйләнә дип әйтәсе килә. 5 елга кадәр бит татар гәҗитләр юк. Һәм хәзер күчәбез арымына сәяси яктан. Һәр патша тәхеткә утырган сайын ил буенча барлык руханилар үзләренең конфессиясендә кешеләргә ант итергәннәр. Һәм менә һәрбер авылда анда инде тиешенчә Коръән белән хакимият вәкилләре катнашында, крестьян идарәсе вәкилләре катнашында шушы эшне башкарганнар.
Онда төп рольны инде мулла һәм шул мәчет янындагы майдан үтәгән. Икенчесе, шулай ук барлык ширкәүләр, гыйбадәтханәләрдә императорның хатыны һәм императорның варисының туган көннәрендә һәм Теза иминисту дип әйтәбез инде без. Ягъни алар шисүдә чукынган көнне аларга кушылган православный кешеләрнең изгеләрнең көннәрендә алтау булды. Тагын император тәхеткә утырган көнне һәм инде император белән императрица ширкәүдә теге тантаналы рәвештә тәхеткә утырган көннәрне 8 булды. 1 гыйнвар көнне 9 булды. Һәм 2 гает көнне шушы шәхесләргә хөрмәтенә гыйбадәт укырга тиеш булганнар. Мәҗбүри. Бу текстны төзегән Синод җибәргән Ичке эшләр министрлыгына, Ичке эшләр министрлыгы җибәргән инде төрле текстлар яңадан эшләнгән. Мөселманнарга дигән җибәргәннәр Тышкы эшләр министрының Азияский департаментка, тегеләр эшләп биргәннәр инде анда утырганнар дип татарлар. Ислам дине туры китерә торган татарча текст язып биргәннәр. Һәм менә шушы елга 11 тапкыр мәҗбүри рәвештә бөтен халыкны җыеп, мен уйлыйм бәлки аны аерым елларны җыймаганнар да, но сугыш вакытында старосты һәр капканы шакып, халыкны җыеп, җомга көн түгел бит җәмәгать. Җомга көн түгел. Шулай итеп, менә шул теге 9 көннән инде, 9 көннән. Анда гает намазларыннан да җыелып укырга җиңел булган. Үткәргәннәр. Хәзер әби шәригать буенча җомга көнне укырга кирәк. Шәригать буенча хутба ул сәяси акт. Анда ил башлыгының исеме яңгырырга тиеш. Анда кылган гыйбадәт шушы мәчеткә җыелган һәм руханиның шушы хакимият башлыгына буйсынуын, аның кануннарын тануын расыйтырган атна сайын акт бит ул. Моны бит инде бөтен мәдрәсә битергәннәр беләләр. Һәм булар акрынлап кына үзләренең конкурентлары өстеннән җавап яза башлаганнар. Менә укымады. Җомга көнне яисә әйтеп китте падишаһыбыз дип кенә. Вообще әйтмәде, яисә бөтенләй әйтмәде. Шулай итеп, менә безнең мәчетләрдә барлык мөселман илләрендә калган тәртип үзгәрә. 19 гасыр азагында мөфти махсус указ чыгара. Бездә җомга көнне падишаһның исемен әйтеп, дуга кылу мәҗбүри түгел. Но муллалар инде шәригатьне сакларга тырышалар. Алар барыбер шул падишаһыбыз өчен дигән сүзне әйтеп, гомуми сүзләр белән генә шулай гыйбадәт кыла башлыйлар. Менә бу безнең мәчетләрдә булган җомга намазының үзенчәлеге дип әйтергә була. Көннәрдән бер көнне, 17 ел җитә. Николай II март айының башында тәхеттән ваз кичә. 4 көндә үтмәй мәхкәмә шәргә указ чыгып тарата. Яза инде булай дип, менә император галин җәмәтләре тәхеттән ваз кичү сәбәпле, моннан соң императорның, аның хатынының, варис дәвамчысын яңадан исемләрен атап намазлар укымаска. Илнең тынычлыгы, бәхете өчен һәм инде вакытлы хөкүмәт өчен гаит көннәрендә махсус алар укырга, шуның белән вәссәлам. Ягъни хакимият аңлый, анда ул әйтә инде ватаныбыз өчен ди, менә ватаныбызның шушы бәхете өчен, киләчәктәге тынычлыгы өчен дип әйтә инде. Хакимият аңлый, что анда теге патша өчен укыган дигән сүз, ул Россия дәүләтенең лояльлы киләчәге өчен дигән үзгәртеп куя. Һәм дөресен әйткәндә, ул чыннан да шулай була.
bu ibadetler alар барса да Müslümanlarını siyasi яктан Россияны ватан итеп күрү өчен башкарылган ил күләмендә барлык конфессияларга карата башкарылган бер система була. Монда барыбер сугыш турында аерым айтып китәргә кирәк. Һәр сугыш башлана хакимият мөселманларга, яһудиләргә карата шомчылык итә башлый. Менә инде теге әйтәбез, пятый колонна дип. Һәм инде һәр юлы мөселманнар шушы әйберне белеп, бердән әйтергә кирәк хакимият тарафыннан. Сугыш ачылгач та мәхкәмә яшәргәдән указ килә, җиңү өчен гыйбадәт кылалар, сугыш беткәч тә гыйбадәт кылалар. Ул күрәсең инде халыкка барып җитер өчендер дип уйлыйм, потому что Рус-Япон сугышы беткәч җиңеләләр бит инде. Ләкин барыбер укыйлар. Гыйбадәт кылалар, сугыш бетте. Аның бит инде зур сөенеч сугыш бетте халык өчен. Димәк, ирләр, әтиләр, абыйлар сугыштан кайта дигән сүз. Зур сөенеч. Һәм инде тагын менә Мөхәммәд Султанов бик хәйләкәр, шундай акыллы кеше булган инде ул. Сугыш башлангач та нәрсә эшли ул? Указ чыгара. Атна сайын, җомга көнне безнең гаскәрләрнең җиңүе өчен гыйбадәт кылырга. Һәм инде шул вакытта әле җыярга, сугышка киткәннәр өчен, китүчеләр өчен ярдәм анда инде җыела, күлмәклек, ыштанлык, сөлгелек, акчалата бөтен җирдән. Берничә дулкын булып җыела инде. Һәм гел атна сайын шулай бара. Ул шундый зур эшләй. Ягъни хакимият карап тора бит инде. Мөселманнар җыялар да җомга көнне. Атна сайын укыйлар. Һәм монда инде шушылай итеп, ничектер теге шикләнүне бетерә. Һәм тагын бер пункт шушының белән бәйле халык җыелгач инде. Ул да булса, менә илдә килбәлә булып тора. Мәсәлән, 91 елда шундый ачлык була илдә, көчле. Һәм хакимият оештыра, хөкүмәт оештыра шундый зур оешма дәүләт күләмендә. Һәм мөфти хат яза инде. Акча җыя башларга кирәк, җәмәгать җыеп, атна сайын шатнага бер тапкыр җибәрергә, Уфага, без аны инде җибәрә шул комитетка, бүләргә дип, мәсәлән, инде 91 елны. Аннан соң анда аерым елларда җир тетри. Мөселманнарга җыярга. Аннан соң 11 мөфти катнашкан була бит инде. Петербургта ачылган ташлаганда беренче ташын салганда барып катнашкан була. Шунда әйтә, сөйләп. Мин ди мөселманнардан шушы мәчетне салдыру өчен әле акча җыеп бирәм ди. Һәм шундан да 1911 елның январында указ чыгарып, җомгадан соң акча җыюны оештыра. Ничек итеп? Анда язылган. Шушы мәчетне салырга рөхсәт биргән падишаһыбыз исәнлегенә. Николай бер зур эшләй. Бүтән анда теге Академия искусств профессорлары һәм фән җәмәгатьчеләре каршы килеп торганда, илнең үзәгендә, башкаланың үзәгендә мәчет төзергә рөхсәт бирә. Аннан соң инде икенчесе шушы илебезнең якты киләчәге өчен. Өченче пункт. Шушы мәчет төзүдәге иң зур эшне башкарган Бохара әмире өчен. Дүртенчесе, шушы мәчетне ничә еллар буе акча биреп торган иганәчеләр исәнлеге өчен дип гыйбадәт кылып, акча җыялар һәм инде мин бер 20-30 мең акча күчкәндер дип уйлыйм. Менә шушындай мобилизационный эштә башкарыла. Һәм соңгы пункт. Булса инде безнең бәйле хутба укы һәм вәгазь сөйләү белән. 1998 елда Мөхәммәд Султанов указ чыгара, әйтә. Укырга кирәк, татарча вәгазьләр әйтергә кирәк. Татарлар, мөселманнар һөнәрле булсыннар, бай булсыннар, балаларына билем бирсеннәр, мәктәпләрдә мәҗбүри укытсыннар. Миңа җибәрегез үрнәк вәгазьләр, шуларны укыйк дип. Һәм менә шушы вакыттан башлап татар мәчетләрендә вәгазьләр укый башлыйлар, җәядчеләр рухында. Яңалыкка омтылырга кирәк,
hünärli bulara kerak diýip. Ул да түгел, bir buratly wagaz hutba jygyndlyklary çyga başlay. Hemine şuşulay etip, bizning meşitler ginetkine tege hutba aýtýardan tyş, döwlet iýişmalaryna aýtýardan tyş, äli şuşy tataryny ýaňaryşga ündütirgen bir maýdanga da äwirdiler. Soğuş wagtynda ýaýsan awır nige kalaganlar boýunça. Onda birinci wagtynda soğuş başlanıp gite, Künbatış şıktagy kişilerini köşere başladılar ilişine. Ve Ufa gubernasına 100.000 koşak kuşa. 100.000 kubit. Onda yorta halık Müslüman gubernada. Şundan soň müfti Qaraş Ukaşa qara. Halykka anlatygyz, wagaz süýlegiz. Kimnin kim bolugyny, gaýsy dinde bolugyny garamasdan koşaklarga ýardam etegiz. Hem şundan da onun şu sözü ve sözü negizinde Müslümanlar özlerinden mümkün bolgan yardımını görseteler. Gaýatlara uçta şu koşaklarga yardım görseteler.
Менә безне бүгенге көндә илебездә күп санлы дини лидерлар бар. Аның башы, шишмә башы, шулай ук Россия хакимиятының, империя хакимиятының мөселманнар белән ике арада хезмәттәшлек итүне барып таша. Бездән ишетте шундый фикер туган бар инде, менә Екатерина килгәндә, аның мәгърифәтле монархиясы кысаларында ул мөселманнарга ирек биргән дип. Ул бит Европада яшәгән. Вот теге Европа илләрендә мәгърифәтчелекне күргән, ләкин Европа илләрендә беркайчан да мөселманнарга ирек бирмәгәннәр. Чөнки алар анда килмешәк булганнар. Шуңа күрә ул алардан менә шушындай ирекне бирә дигән әйберне Европа тарихында ала алмаган. Гомумән алганда инде менә диннәргә шушы диннәрне файдалану идеологиясендә ансы әлбәттә мәгърифәтчелектә бар, һичшиксез. Әйтергә теләгән фикерем, татарлар, мөселманнар үзләренең дини хокуклар өчен көрәшеп, мәттәгә шушы 1740-60 елларда барган көчләп чукындыру сәясәтеннән җиңеп чыгып, алай гына түгел, каршылык күрсәтеп, менә 1755 елда Батырша җитәкчелегендәге восстаниене оештырып, хөкүмәтне куркытып кына, үзләренең иманларын ныклыгын расатып кына киләчәктә бу конфронтацияның җүнлек белән бетмәсен аңлатып кына дин ирегенә ирешкәннәр. Менә анда инде менә баш восстаниеларында барсында да абызлар торган. Абызлар арттарак торганнар. Җитәкче булган я берәр батыр, яисә шушы төбәкнең бер күренекле шәхсе. Батырша восстаниесында Батырша бит инде ул имам, гыйлем иясенә түгел, ул Себер даругысының ахуны, хакимият тарафыннан билгеләнгән. Һәм шушы кеше әйтә, кафирләрне читкә җибәреп, безгә менә татарларга, башкортларга һәм казакларга берләшеп, төзелә кирәк үзебезнең дәватыбызны. Ягъни ислам идеологиясе буенча. Гомердә булмаган хәл. Менә бу беренче тапкыр. Менә шушыны күргәч, хакимият уйга кала. Менә шушының нәтиҗәсе буларак инде Петр Екатерина бер вакытында мәхкәмә шәргыя иша. Ансының да оешуы турында бер-ике сөйләп кирәк, чөнки барыбер нигезне аңлап калырга кирәк. Анда урыс-төрек сугышы башлангач, ике урында эләгә теге разведчиклар кулларына хат. Истанбулдан хатлар килә. Менә ничек тә булса, татар муллаларын күтәреп, фитнә чыгарасы иде. Ил ичендә. Шул рәвешле безгә сугышка җиңеллек китереп эшлисе иде. Менә шушыны белеп алгач, Барон Игистрам муллында бер кат Төркиядә яшәп караган була. Ул эшли проект. Һәм шуны патшага җибәрә инде. Менә безгә Оренбург төбәгендә, ул бит инде үзе турында уйлый. Фитнә чыкмасын өчен эшләргә кирәк, оештырырга кирәк бер оешма, дәват оешмасы. Ул барлык руханиларда имтихан алсын, аларның ничек итеп гыйбадәт кылганнарын тикшереп торсын, шушы руханиларга мәктәп, мәдрәсә ачарга рөхсәт бирсен, һәм башкалар эшләр кушсын. Әби патша Екатерина II шуны карагач инде беренче пунктны гына калдыра. Без оешма төзик, ләкин Оренбург төбәгенә түгел, бөтен төбәккә, ягъни Таврия бу вакытта бөтен Таврийский губерния Кырым ханлыгы алынган булган. Кырым ханлыгыннан тыш бөтен ил буенча булсын бер оешма. Яки аның бер генә булсын чарасы, бер генә булсын аның таләбе,
bu көндә беренчесе. Bütün руханилардан имтиханнар кирәк. Сугыш бара. Хакимият уйлый. Менә ике хат безгә эләкте. Аның күпмесе мөселманнарга эләккән икән. Менә шул 1789 елның декабрендә 88 елда укыш чыга, 89 елның декабрендә Уфада шушы мәхкәмә шәргыйә оешып китә. Сугыш бетә 91 елда. Һәм менә шушы 90-91 елларда мәхкәмә шәргыйә фақат теге авылларда моңарчы иҗтимагый беркем тарафынан танылмаган, иҗтимагый теге җәмәгать нигезендә генә гыйбадәт кылган абызларны җыеп имтихан ала. Ул искитмәле зур саннар. Мин уйлыйм инде аны хәтле кешене чакырып булмый. Мин уйлыйм бу әйберне эшләргә алар файдаланган административ ресурс. Чөнки барыбер Уфага китертереп, имтихан алдырып, күңеленә ширттереп карап, танышып, иң мөһиме Коръәндә ант иттереп, анда инде хакимият тарафыннан кире кайтып эшкә урнашкач, димәк бу кеше безнең кеше була. Менә шушы эшне 2 елда искитмәле күп санда элеккеге абызлар указы мулла булып китәләр. Шулай дип нәтиҗә мондый. Мәхкәмә шәргыйә ул чит илләрдәге эмиссарларның һәм халиф Түрек солтанының һәм инде Урта Азияның шулай ук дини йогынтысына бирешми торган хакимият тарафыннан расланган һәм мөселманнарда сәяси структураларга лояль караш формалаштыру өчен оештырылган дәүләт оешмасы. Аның башына куелган мөфти. Мөфти инде ул аны император раслап куя торган була. Үзе император үзе. Ул инде бу вазифаны башкаручының нинди дәрәҗәдә югары урын алып торуын күрсәтә. Икенче мәсьәлә, ул инде нинди дә булса зарплатасы да югары. Ләкин табил арангахта кирмәгән. Табил арангахта аның дәрәҗәсе юк. Һәм ана әйтәләр инде тагын 3 Казан татарларыннан куелган казыйлар. Эш шунда менә ул мәхкәмә шәргыйә исемен кушкан инде шул беренче мөфти. Һәм күрәсең ул билгеләгән Казан төбәгеннән 3 руханины да. Алар инде шушы мәхкәмә шәргыйә салган Урта Россия империясында урта катлам теге суд оешмасы дип, аңа инде шу 3 кеше һәм алар ашып торган тиеш булган 3 ел сайын. Булардан тыш инде аның канцеляриясе булган, үзенең өстәлен шаһитларының дәүләт оешмасы кебек инде. Бер кадәр вакыт Оренбургда торганнан соң ул кире Уфага кайткан һәм шунда менә 1917 елга кадәр, 18-гә кадәр, 17-гә кадәр инде шунда эшләгән, биналы булган. Казыйларның хезмәт хакы беренче вакытта яхшы булган. Шуңадыр анда инде гыйлемлерәк, эшләрен белә торганрак Казан муллары сайланган дип уйлыйсы килә. Икенче мәсьәлә, андагы бөтен кагазлар барган рус телендә. Казыйлар татарча яшәп торганнар, анда инде тәрҗемә иткәннәр дә чыгарганнар. Ягъни дәүләт эше тәртибендә кирәк булган. Иң кызык, иң авыр инде шул беренче мөфти Мөхәммәдҗан Хусаинов бик авторитар кеше булып, менә шушы килгән яхшы гыйлемле казыйлар белән уртаклык тапмыйча, аларны буйсындырып үзенә шулай эшләргә тырышып фитнә чыгара торган булган. Анда бит инде алар кайтып сөйләгәннәр 3 елдан соң. Менә бозылган мөнәсәбәтләр. Шуңа күрә эш артык
яхшы бармаган дип уйлыйсың, ләкин Мөхәммәтҗар Хусайнов ул үзе офицер булган, разведчик, һәм инде әле тагын менә теге кеше йөзләге Казак даласына барып, бик күп кенә солтаннарны Müslüman теге хөкүмәт ягына аударып кайткан, авторитеты искич югары булган, турыдан-туры хат язга торган булган. Әйе патша ул Әйе патшага аннан Павел бергә, аннан соң Александр бергә, барысы аның дәрәҗәсен таныганнар, ярдәм иткәннәр, акча биргәннәр, һәм ул бөтен мөфтиләр арасында иң югары дәрәҗәгә ирешкән. Андагы урысча яхшы белгән, Европача белгән, аны хәтта гаепләгәннәр инде 5 вакыт намаз укымыйсың, анда ефәк кием киясың, яисә алтын савыттан ашыйсың, шундый инде гаепләүчеләр дә булган. Син мөселман чак түгел дип әйтәсе килә инде. Ләкин менә шушы авторитеты белән ул менә оешкан мизгелдә казылар белән тормыш шикелле чыкмаса да, шушы оешманы аякка бастыру өчен, дәүләт дәрәҗәсен таныту өчен зур эшләр башкарган. Һәм кайтып, андагы губернадагы чиновникларга указ бирә торган булган. Мин кайттым император яныннан. Менә миңа шундый бүләк итте. Мин әйткәнне үтә дигән. Чиновниклар анда башкала чиновник аппаратларына üstlerinden şikayetler yaza, küçüklerin eşikte olsa ortaklık tabanına tartışkanlar. Onun indi avantüristik olarak karakter bulgan mı, ili ortak kıyı bulgan mı, şikayetler köp gitkeş, bunda tege жерli sutta tekşirip kurulmaz için, anda betinde көңілі түгел. Ана саңалы бүтәл кешегіне тепкілеп өртәйді, ұрышып өртәйді жерлі хакимиятны. Ул әйткән, ырсатылган Александр бердән мөфтинең эшләрен карага тиеш Сенат. Сенат ул иң югары апелляционный һәм судебный орган илдә. Шулай дип дәрәҗәсен бик каты күтәргән. Һәм ул гомерлек инде бөтен мәхкәмә шәргыя да бу рәис булып торучыларга да шушы тәртип кергән. Ул да түгел, үзе инде гильдия копиясы булса да, аңа җир сатып алырга. Ул да түгел, hatta kripasnoylar alırga da ruhsat verilgen. Şağırma rəvişində. Patşa, imperator andi hukuku var. Şağırma rəvişində tələsənə səşliyarı. Bunlar barısı da birinci müftinin ne derecede yukarı statuska iya bulunun arası tırgan ukazlar. Aytara kerek anasınғы iki müfti de mine bizden Abdüsselam Abdurrahimov hem Abdullah Süleymanov da şol din ahillerinden çıkan kişiler bulup Müslümanlar tarafından tanılganlar dürüst elbette bunda köp sözler bulgan indi. Nişe kitabında ol mahkemeye şarkıyanı tanımaganlar. Onda İslam dininde andı uyuşma yok degenler. Lakin akırınlap barıbır şol ufağa barı imtihan berip aralaşıp hem indi üzlerinin içinden de onlardan belli ikenlerini tuygaş mine vakit ötü bilen eğlengenler şuşa yaşmağa işlerge. Qazılar boyunca hemin eytele kereginde mine onlardan zarpatlar artık yukarı 36 yılda kurtarganlar zarpatlar ondan sonra artık kurtarmaganlar. Ondan sonra müfti Salim Garay Tafkilov ol indi atstavdaga çıkan ofitser büyük boy nesilden onun için de zarpatın kişikene zor oynamagan. Şuna göre ol şu işte işlep yürgen ayında Muhammed Sultanov taxtga oturgan zor gailali чиновник ol işley turgan bolgan indi soyut pristup bulup misale yazında müftinin zarpatı sondan kişilerek bolgan. Şuna göre etken mimada kile almayım. Mena yukarı zarpatı kiyat. Şuna sonra hükümet onun zarpatını ko'targachgina müfti bulup işlerge riza bolgan. Demek buna Muhammed Sultanov da Salim Garay Tafkilov da onlar ikisi чиновниклар. Onlar ikisi de dini bilimleri bulmagan şahıslar. Onlardan bilgilenüğü bu müftülükке təqdim ettiren kişilerinin
төп критерийны ачып сала. Нинди критерий? Ул да булса, ул кешеләр беренче чиратта хакимияткә тугры булырга тиешләр. Белемләре, дәрәҗәләре ансы инде икенче планда. Безнең инде 1915 елда тәхеткә утырган Мөхәммәд Сафа Баязитов ансы Мөхәммәдиядә укыган, шулай ук инде гимназия тәмамлаган, һәм дини белеме булган, һәм дөнья белеме булган шундый шәхес. Ләкин менә шушы шәхеснең эшчәнлеге 17 елда патша самаҗа җимерелгәч юкка чыккан. Аны хәтта бер вакыт әле бер кадәр төрмәдә утырганнар Уфа шәһәрендә. Казыйлар турында әйткәндә, менә шушы 36 елларда бәярткан саен зарплата кечкенә булу сәбәпле Казан губернатор руханилары үз араларыннан җибәрә башлаганнар теләсә кемне. Чөнки 3 елга китәргә кирәк, гаилә белән мондагы өйнең капканы ябып дигәндә мал-туарны калдырып. Анда зарплата кечкенә. Әгәр синең тавышың юк икән, эшләргә бик авыр. Беркемнең дә анда китеп эшлисе килмәгән. Ләкин аңлаганнар, что ул оешма безгә кирәк, ул безнең мәнфәгатьләрне якларга мөмкин. Шуңа күрә җибәргәннәр. Мөфтиләр анда бит инде Габдусалам да, Абдулла Сөләйманов да, үзләре мулла булсалар, бөтен эшли алмаганнар. Ул булган коллегиал оешма, ягъни мәхкәмә шәргә 3 кеше катнашырга тиеш булган. Берсе анда мөфти булырга мөмкин, мөфти булмаска мөмкин. Иң күп тавыш җыеп алган казый, өлкән казый саналган. Менә 3 кеше карары гына канун көченә ия булган. Һәм әлбәттә мөфти инде һәр вакытта анда эшләп утыра алмаган. Тегеләре эшләр тиен белмәгәннәр, кара чыгара белмәгәннәр. Шуңа күрә гадәттә яза торган булганнар инде Казанга җибәрегез безгә ахуннарны, җибәрегез безгә мөдәррисләрне диеп. Ләкин һәм килеп чыккан буларның конфликтлары инде авторитаршаудан бигрәк муллаларның, дөресрәк килгән казыйларның белемнәре җитмәүдән. Эшне эшләп булмый. Тәфкиле вакытында тагын да урап булган тәфкиле үзе дин эшләре гомумән. Менә шуңа күрә бу казыйларның эшчәнлегендә бик күп хилафлар булган. Һәм бу тәртип барган Мөхәммәд Султанов килгән чакка кадәр. Мөхәммәд Султанов әйткән, хат язган инде. Булай эшләп булмый. Әйдәгез, миңа ул хукукны бирегез, үзем билге торган булам. Шулай итеп, шушындый хукук алгач, 1890 елда үзенә беренче елны үзенең туганы куйган, икенче елны инде килгән Ризатдин Фәхретдин. Ризатдин Фәхретдин инде җибәргән булган үзенең китапларын мөфтигә бүләк итеп. Укыганда мөфти караганда бу зиһенле балай чакырган моны алдан. Теге указга инициатива язгач та әйткән менә тиздән урын булырга тиеш 92 елда. Ягъни анда тәртип шундый. Бер мулла китте, теге сайлап куелган. Аны урынына икенче сайлатмыйлар уже. Яганы куялар. Тагын берсе китте, шулай да куеп барганнар инде. Ләкин кинәт кенә бер казыйның күздән ашарып киткәндә, аны 1 ел алдан чакырганнар. Шушы рәвешле килеп эләккән монда Габдрашид Ибраһимов тарадан. Ул анда килеп йөргән булган инде танышып. Шушы рәвешле килеп эләккән монда Хәсән Гатагабаши, ул да китап җибәргән булган. Булай бүләк итеп инде. Китап килгәч, бу бит инициативалы, гыйлемле, үз сүзен әйтә торган кеше дип кабул ителә бит инде. Менә шулай итеп, кинәт кенә монда җыелган милләт язмышына битараф булмаган, гыйлемле, гыйлем алырга тырыша торган яшьләр. Һәм әйтергә кирәк, Мөхәммәд Султанов ул таланты булган шундый эшне оештыра белгән. Бу эшли торган кешегә мөмкинлек биргән. Эшли торган кешегә мөмкинлек биреп, бөтен кеше белән тигез сөйләшкән.
Анда теге әйтергә кирәк, башка канцелярия хезмәткәрләренә дә шундый яхшы мөнәсәбәттә булган, шул рәвешле кыска вакыт эчендә тәшкил эшли башлаган инде ул. Анда шулай килеп чыккан. Анда бит инде мәсәлән теге өстәл начальниклар урыслар булганнар. Тәрҗемәчеләр аерым булган. Эшне җиңеләйтү өчен бу имашта тәшкил итсә башлап инде өстәл начальникларын куйганнан татарларны. Ул ике тел белә, эшләргә җиңел. Расход та кими. Аннан соң инде ул хәтта секретарь булган. Секретарь инде ул теге хакимиятнең, рус хакимиятенең теге күзе һәм колагы. Ана татар кешесен куйган. Яза башлаганнар шуннан соң менә Мөхәммәд Яр Султанов бөтен мөфтине татар мөфтиятенә әверелде. Дәрдә бер урыс да калдырмады, төп вазифаларда дип. Һәм шушы рәвешле иң әһәмиятлесе монда килгән җәятчеләр, яңа карашлы кешеләр, һәм алар үзләренең карарлары белән, эшләре белән инде шушы күп кенә яңалыкларны кертә башлыйлар. Менә беренче мөфти, ул эшли проект, үзе дөньяви белем алган бит инде ул. Аның балалары һәм менә Фатыйма дигән кызы Мәккә урдасының соңгы ханына тормышка чыга. Коръән белә, Европа телләрен белә. Анда баргач нигә Петербургка Николай белән катнаша балларда бергә биеп йөри. Казанга кайтышлы керәләр инде, Карфаксиянә керәләр. Карфакс әйтә, Фатыйманың ди татар морыс икән аерып булмый. Киемдән генә түгел, сөйләшүе буенча. Ике яхшы шундый белем биргән. Һәм ул уйлый бит киләчәк милләт турында. Безгә дә ачарга кирәк. Дөньяви уку йөрде, Уфада һәм Казанда. Һәм инде шулардан дин әһелләрен бер өлеше дөньяви интеллигенция булсын, дин әһелләреннән яхшы белгеч русча белә торган кешеләр әзерләргә дигән проект чыккан була. Әлбәттә, монда инде проект үтәлмәй, әлбәттә, ләкин кешенең шундый милләт турында кайгыртып проект язуы, шуның артыннан йөрүе дә бик кыйммәт. Аларның күп эшләр тормышка ашмаган, әлбәттә. Инде, мәсәлән, Габдусәлам Габдрахимов шулай ук тыйб буенча, медицина буенча күп кенә карарлар кабул иткән. Аның вакытында инде Казанга университетка укырга килгәннәр теге Миширәк һәм башка гаскәренә дип әйтергә, муллалар белән сөйләшеп, байлар белән сөйләшеп, Мәккә җәмгыятендә. Анда Уфада мәчет төзеткән, аннан соң инде вакыф йорт төзеткән, килгән кешеләргә яшәргә бит инде урын. Килгән муллаларга вакыф йорт төзеткән. Менә Хуҗа Сәйдов төзегән Казан Арча бае. Ул да инде тик томалданга төзмәгән. Аның менә данлары бар. Ул вакытта бит инде таможня аркылы чыгарганнар Казак даласына. 3/2 байлык сата торган товар. Аныкы. Ягъни ул Уфада мәчет төзеп, бүтән тирәттәге мөселманнарның инде авторитетын казанганда үзенең эшендә эшләгән, мөфтигә тыңлаган булып чыга инде. Бик зур эш. Ул вакытта Уфада мөселманнар юк. Шул бер-ике йорт булгандыр инде. Мөфти йорты, казыйлар яшәгән йортлар. Әйтик инде Габдулла Сөләйманов керткән 4 проект керткән, дөньяви җәмигъ һәм 5 вакыт намазлар укый торган мәчетләрнең проектын кертеп зур эшләгән. Шуннан соң инде бурап кына ике кыйыклы мәчетләр сала башлаганнар. Аннан соң ул эшләгән тагын бер зур эш, ул да булса аны әлбәттә эшләгән өстән кушып, министр кушуы буенча мөселманнарга никах өйләнешү кагыйдәләрен. Анда менә шунда керәм бер штаб безгә никахны укырга килен ягында мәҗбүри рәвештә киленнең, хатын-кызның кияүгә чыгу турында үзенең сүзен ишетеп тормышка чыгарырга. Аннан соң инде керә инде, мәсәлән, анда шул вакытларда аннан соң кереп китә
солдат қалынған, солдат қалғанлар бітінде 25 жылға. Кішінің ғұмыры өтіп кетті бітінде, алынған болса. Ейсе сүргінге жіберелерінде ғұмырлікке 10 жылға, 15 жылға. Онды қатын қызларға енді мөрәжағат еткенде ерін айырып, молла. Яғадан күйеуге шығарға мүмкін тұрында енді. Hem tağın anın bir zor işi olda bolsa ol Ufada mahkemeye şerganenin binasını tüzey. Bunda zarak tağın kaç tüzey eklettirinde. Buna şu 36. yıldağı Ştatlar Respublikası boyunca akşa verilgenden soň hükümet akşa arttırmay qazılarga da başkalarga da üstüme ştatlar biri. Çünkü iş kölemi arta. Meşitler sonu arta, halk kile yazışı var avitinde bunda. 1829 yılda kiritilen metrikene kadar. Yani onlardan iki exemplar bastırıp hakimiyetten akşa algan bağlar indi. Şunu her mehallege satıp berip, şundan bir exemplar kirişeye başlagaç kapital kirip çıga. Olda tugul Mına bizden Abdüsselam Abdurrahimov yürübütünde bina sırap. Aytken bola. Ayda ortalay tüzeybiz. Yartı min jiyam. Yartın siz biresiz degen bola. Ufada hazır tüzey başırlar. Struktura binalarga akşa sırırlar. Mahkemeye şerge sırgan tukan bolalar. Şundan sonra indi siz şahit etkenin akşam var mı? Akşam yok. Şundan sonra kirteler maksus salam. Müslümanlar nikah hukukanda onda neşedir din birlikte iş bağlar. Hem de şuna akşa yıla başlıyor. Şu yılgan akşaga akırına qazılarga üsteptili başlıyorlar. Başka hizmetkarlarga üsteptili başlıyorlar. Şulay etip gelip çığa onda ahir şekilde Müslümanlar özleri şu salam hesabına en başta tüzüp çığalar şu binanı mahkemeye çıkan. Ondan sonra indi şu salam hesabına qazılarını hem indi qağaz alıp hem tağın başka şığımlarını qaplap onda eğer de 3'ten 2'si şu halktan jeyilgan akşa için hesabına bargan dep aytsam, yağış olmaz. Şu rəvişli Müslümanlar özleri mahkemeyeni, şergiyeni tutuda özlerinden isketkiş zor ülüş kürtüler. Indi kelip, aytası kele mına tefkilif turunda indi türlü sözler var. Onu indi mercaniyete köp sözler kelip erip de turmuşun planlanan turmuşka aşıramayan kişi boldu deyip. O şundan da şulay. Bizimden bilemiz şu Hüseyin Faiz Hayef bilen Yaڭaşa mektep tüzütüğünde proyektten. İki öbürge işlegen bağlarını, şen köngüller işlegen bağlar köresen indi. Ol barıp çıkmay. Şulu vakitte 61. yılda eli işlegen bağlar bir proyekt. Ya ol tüzü ür yaڭa ustaf. Mene mahkemeye şergeni ustafın indi burga tiyir. O şunu isep çığa. Şunu jibere hakimiyetke. Anda indi ol eytemine. Kişkine ollarda aşara kerep bizge. Gıybethaneler, mollalar tutuşun. Bizge hizmet arttıra kerek. Bütün hizmetkarlarga da. Mektep medrese turunda koyartıra kerek. Onlarını hatta yani şu şeravuşlu din institutlardan derecelerini kotarı boyunca bir zor proyekt takdim etti. Kızağınşa karşı anadolu proyekte şul qağazasında qala, men o dokumentlarni bastırıp çıkardım. Hem indi mena şunu bulgaç, tertipni bilgaç, ol her vakitte da din ahillerini yoqlaytırgan bola. Mesela aşalar indi 1872 yılda bitinde aşalar Ruslar köşirişler. Ufada hem Sankt Peterburg'da. Anaşkan boğalar müftinin iyi yanındağına kişikenlerine bir yurtta onun karşında meşit bula. Tolstoy o vakitte Halk Mağarifi Ministri hem Sinod
Обер прокурор текшерү килгәч күрә. Монда укучы балалар бердән урысча яхшы белмиләр. Күнгә 5 тапкыр юл аркылы чыгып мәчеткә йөгерәләр икән булар. Күп тора бит инде. Әйтә булай булмый. Әйдәбез моны ябыйк. Ана сагана күчәләр Казанга. Чөнки булар мөфти буларга тискәр ягын ясый. Нинди тискәр ягын ясый гел мөселман әйтә буларны. Менә шулай итеп инде һәм моның килеп чыгарга конфликт Крыжановский исемле ул вакыттагы генерал губернатор Оренбургның. Ул кайткан була Польшадан. Польшада бит инде восстание бастыралар. Менә шундагы төбәктәге наместникның урынбасары була. Һәм ул монда кайта да инде башта теге шундый антипольский настроениялар белән шуны күчерә мөселманнарга да. Соңыннан аңлый инде ул мөселманнарның аларның теге дәрәҗәләре, аларның мөнәсәбәтләре патшага уңай икәннәрен. Ләкин башта бик каты конфликт китә һәм ул әйтә, яза. Аны аты мөфтине аштыра кирәк дип. Һәм инде хәтта 1872 елда Уфа губернаторы хат яза. Безгә мәхкәмәгә шәгыйрь ябара кирәк ди. Чөнки хәзер бу ул бит күрә, даими рәвештә киләләр муллалар. Шәһәрдә гел мулла, татар юк, мөселманнар юк, гел муллалар йөриләр. Имтихан бирә киләләр, яисә башка эшләр белән мәхкәмәгә шәргыйә мөселманнарны берләштерә торган оешмага әйләнә бара. Аны кайгырта торган оешмага әйләнә бара. Мөфти законнарны белә, хат яза. Аны яза инде ул бүтән кеше аңлатырга әйтеп. Һәм инде хөкүмәт җавап бирергә тиеш була. Моны ябара кирәк ди. Инде Ильминский бер мәкаләсендә яза, бу безнең мөфти ди, ярым фанатик. Ничек итеп мөфтине патша офицеры кан кыйган бит инде ул. Сугышларда булган. Ант иткән. Ягъни шул дәрәҗәдә исламны неприятие башлаган дип әйтергә мөмкин инде. Һәм менә шушы вакытта аның эшчәнлеге 72 елдан башлап караш үзгәрә мәхкәмәгә шәргыягә бу хөкүмәт оешмасы түгел. Ул бер хөкүмәт оешмасы булса да, ул мөселманнарның мәнфәгатьләрен яклый торган оешма икән дип уйлыйлар. Ни өчен? Чөнки башлана яңа сәясәт, либераль реформаларның төп магистраль линиясе ул да булса, акрынлап Красноваите дәүләттән рус дәүләте оештыру. Рус дәүләте. Ул инде ул предполагает мөселманнарны рус телен өйрәтү, аларны ныграк интеграция ясау, юнәлешендә эш башлау. Бу китерә мөселманнарның эшләренә такшынуга. Һәм шушы бүтән жалобалар, бүтән шикаятьләр килә торган була мәхкәмәгә шәргыягә, һәм инде мөфти алар турында фикер туплап, яза торган була патшага, императорга. Һәм шушы әйберне аңлап алалар безнең сәүдәгәрләрдә. Сәүдәгәрләр моңа йөргән балалар инде без мөселманнарның вәкилләре дип, вәкилләре. Ләкин хакимият аларны кешегә санамый. Дөресрәге вәкилләргә санамый. Чөнки алар гади мөселманнар, акчалары да күп. Беренче гильдия, икенче гильдия, өченче гильдия югыйсә. Аларның сүзләре үтә шәһәр җәмгыятендә. Ләкин аларның муллалар үзләренең авылларында вәкил. Империя күләмендә вәкаләтле бердәм эшләп торган кеше мөфти була. Һәм менә шушы аңлап алып, 1883 елда Казан байлары инде әйттеләр, без сезнең хезмәт хакыгызны күтәрәбез 1 сумга кадәр, 1 елга. Ул бик зур сумма була. Һәм үзенең 2 кешене тәкъдим иттеләр үзләренең арасыннан. Менә Мөхәммәд Салих буларның берсе, Казан мулласы. Һәм инде шулар аркылы акрын гына мөфтияткә тәэсир итәргә уйлаган булалар. Ләкин 1 елдан 2-3 ел үткәч алар кире кайтып киттеләр. Килә инде Мөхәммәд Султанов һәм ул үзе реформа башлый. Һәм аның реформасы нәтиҗәле була.
Менә шул Мөхәммәд Расулуллаһ турында күбрәк сөйләп китәсе килә. Ул инде шул хәтле урыс чиновнигына әйләнгән була. Беренчедән, Рождество җиткәч, мөфти барлык чиновниклар өйләренә барып котлап чыга. Аларның күзләре шапмак була. Чөнки тәфкилев утыра иде багарча. Бер кая бармый иде. Ике атна үтә, әле эшкә кермәгән, эшләрен белмәгән. Патша императорга хат яза. Патшага җәнапләре, мин сезне шарашырга телим ди. Шарашырга тели. Һәм шарашада. Ягъни ул настолько шу система кысы була, эшли башлый. Моны бу бит инде менә теге мәхкәмә шәргыйне структурасы буенча алып караганда, ул буйсына 2 оешмага. Менә барлык мәсьәләләр буенча ул буйсына Уфа губернасы, имашта Оренбург губернаторына. Уфа губернасы ешкач, Уфа губернаторына буйсына. Дин эшләре буенча анда Эчке эшләр министрлыгының теге чит диннар департаментына буйсына торган була. Менә икеләтә. Ягъни ул килеп чыга губернаторның кул астындагы бер чиновник сыман эшли торган була. Һәм ул нәрсә эшли? Мәхкәмә шәргыйгә 100 ел тулганда хат язып императордан рөхсәт ала һәм берничә тапкыр мәхкәмә шәргыйгә бинасында губернаторны чакырып, барлык губернатор түрәләрен чакырып, бер якка утыртып, икенче якка шушы Уфа төбәгендәге, Оренбург төбәгендәге ахуннарны чакырып, үткәрә зур чара. Һәм инде соңыннан алар бергә утырып иманлар ишеп, патша хөрмәтенә, мөфти хөрмәтенә шундый Россияның киләчәген үсен өчен шушындый бер зур чара үткәреп, беренче тапкыр татар ахуннары губернатор белән янәшә утырып сөйләшәләр, аралашалар. Менә шушы рәвешле ул эшне яңача корырга омтыла. Икенче аның зур эше, менә 1898 елда аны казылар эшләр инде. 300-гә якын шушы җәятчеләрне җыеп, алар махсус бер оешма төзеп, кара кабул итәләр киләчәктә татарларга гади телдә генә китаплар язарга һәм гади телдә төрле һөнәрләр турында, агрономия турында, ат карау, терлек карау, үй салу, кирпич басу, кирпич сугу дөресрәге шушындый китаплар эшләргә. Аннан соң 4 еллык Расулла 4 еллык башлангыч җәят мәктәбенең программасын һәм шуңа дәресләр булып чыгалар. Кем нәрсә язарга тиеш. Ләкин менә 1 елдан соң инде анда Хәсән Гатага баш авырып китү сәбәпле аның җылышы булмый, ләкин кыска вакыт эчендә шушы 4 еллык җәят мәктәбенә дәресләр эшләнә. Буларның берсендә мөфти катнашмый, ул читтә йөри. Чөнки аның иң курыкканы артык якынайып китеп, хакимият тарафыннан үзенә ышанычсызлык туу. Ягъни мөфти белән җәмгыятьнең карашы алар бер яклы булырга тиеш түгел. Мөфти булырга тиеш хакимият яклы. Шуңа күрә үзе анда катнашмаса да, шушы эшләрне алып бара ул. Рус-Япон сугышы тәмамлана. Ул вакытта инде теге лазаретларда анда бик күп мөселман эләгә сугышка. Лазаретларга фронтта булган мөселманнарны кайгырту өчен билгеләп куйганнар булган сугыш вакытында вакытлыча хәрби муллалар һәм менә шуларны чакырып, офицерларны чакырып, ул 1905 елда 6 елда үткәрә махсус җылыш һәм шунда кара кабул ителәләр алар. Һәр 304 мең мөселманга бер хәрби мулла куярга. Теге тыныч вакытта да. Аларга жалованияны һәм теге командировочный расходларны инде башка
руханиларның дәрәҗәсен югары итеп куярга. Һәм аларга теге кеше күңелендә генә түгел, барып вәгазьләргә хукук бирергә. Һәм мөселманнардан хәрби гаскәр төзергә. Ул вакытта инде алар муллалар да була, шушындый таләпләр белән. Һәм әйтергә кирәк, аның таләпләрен хәрби министр ишетә. 1908 елда хәрби округларда хәрби муллалар булдырыла, һәм аларның статуслары, хезмәт хаклары теге православ хәрби попларны булмаса да, христиан, башка христиан дин әһелләренең хәтле күтәрелә. Аның инде тагын иң зур башкарган эше, менә 1905 елда Уфада дин әһелләренең курултайы үткәрү. Анда бит инде шундый хәл килеп чыга. Рус либераллары эшлиләр хөкүмәткә мөрәҗәгать иттеләр, реформа үткәрү турында. Революция башлангач, хөкүмәт шуларның фикерләрен алып, тәкъдим итә инде халыкка петиция бирергә. Һәм татарлар петиция бирә башлыйлар. Казаннан, Стәрлетамактан, башка шәһәрләрдән, һәм авыл җиреннән. Һәм карыйлар, ул вакытта бит инде, мәсәлән, гимназия биргәннәр петиция, алар үзләренең турында язганнар. Промышленник биргәннәр үзләренең турында. Ә мөселманнар мулламы ул, сәүдәгәрме ул, шәкертме ул, яисә инде хөкүмәт тәшкил итәргән бер чиновникмы? Барысы да дин турында язалар. Бу дөрес түгел. Шуннан соң Витта әйтә, ул вакыттагы министрлык кабинетының җитәкчесе, булай булмый. Бүтән сез бит инде җавап бирәсез шушы дин эшләре буенча. Җыегыз муллаларны, миңа төзеп бирегез петиция. Сезнең нинди таләпләрегез бар, чтобы киләчәктә без аларны карап инде яңа кануннар чыгару өчен. Мөфти җыя бер төркем руханиларны. Аларга ияреп килә дөньяви кешеләр дә. Аларны кертмиләр әлбәттә, ул курултайга, ул курултайын 10-15 апрельләрдә үтә. Һәм алар эшләп чыгалар, азда түгел, күптә түгел, өр-яңа устав булган алыштыру өчен. Һәм ул уставны эшләп бетереп җибәрәләр хакимияткә. Анда өр-яңа әйберләр язган булалар. Менә шулар турында бер-ике генә сүз әйтеп китмәкче булам. Мөфти үзе катнашмый. Ул ачып җибәрә дә, йылышны дашасына китеп бара, бүтән эшне башкаралар, казыйлар. Соңыннан инде хат язганда инде теге проектны җибәргәндә әйтә, мин анда катнашмадым. Ягъни минем аны турыдан катнашам юк, менә шушы муллалар үзләре хәл итеп җибәрделәр дигән җөмлә кертә. Теге читтәре калу өчен дип әйтәсе килә инде. Анда алар тәкъдим итәләр, Россиядә гражданлык хокуклары булырга тиеш. Ислам институтлары православ дине дәрәҗәсендә шундый статуска ия булырга тиеш. Дин иреге булып, бүтән мөселманлыкка чыга торган кешеләргә, керәшеннәргә үзләренең диннәренә кайтырга хокук булырга тиеш. Шулай ук моңарчы белән рөхсәт ителмәгән ахуннар округлары, анда һәрбер 100 приходка, мәхәлләгә бер округ булып, ул инде шушы мәхкәмә шәргәянең төбәктәге вәкилләре рәвешендә руханилар өстендә контрольлек итеп, мәктәп мәдрәсәләрдәге уку программаларын тикшереп торырга тиеш. Һәм инде төзергә яңа идарә, аның составына кертергә мөдәррисләрне, эшләргә 3 баскычлы уку йорты. Моңарчы инде менә безнең бөтендә теге башлангыч һәм урта мәктәпләр бар, әгәр югары мәктәп дәрәҗәсендәге мәктәпләр күп түгел, бәлки булмагандар да. Аны беркем дә тикшереп карамаган. Һәр хәлдә менә 19-нчы йөзнең беренче яртысында кадәр инде татарлар бит инде укырга барганнар, Бухарага киткәннәр инде анда югары динне белем алабыз дип. Ягъни ул вакытта әле бездә теге югары белем ала торган дип әйтерлек уку йорты булмаган дигән сүз. Һәм тагын тәкъдим итәләр инде менә 19
1870 елдан мәктәп мәдрәсәләр, 74 елда мәктәп мәдрәсәләр мәхкәмә шәргә карамагына алып биргән була. Анда халык мәгарифе министрлыгына бик кызык хәл килеп чыга. Укыту алынган, анда шәйтергән мөфти муллалар барысы да мәхкәмә шәргә буйсынган. Сүз бара инде менә шушы аларның барысын да кире кайтарып, һәм дөньяви, һәм җәдиди, һәм инде кадими мәктәпләрнең барысында шуны мәхкәмә шәргә карамагына тапшырырга, һәр авылда мәҗбүри рәвештә мәктәп ачырга, мәҗбүри укыту кертергә. Менә шундый кискен таләпләр куелган була. Һәм инде моңарчы бит инде мәсәлән авылда, мәхәлләдә кем монополист? Имам, хатиб һәм тагын имам, икенче мулла инде. Тәкъдим ителә эшләргә 3 үзәк. Беренчесе рухани булмаган, бәлки рухани да булган мәктәп җитәкчесе, мөтәвәллият 3 кешедән торган, һәм мөтәвәллият мулла һәм шушы укытучы 3 кешедән торган җитәкче яңа төрле мәхәллә оештырырга тәкъдим ителәләр. Ул да түгел, тагын бер яңалык, мәхкәмә шәргә тулысы белән үз кулына алмакчы була урта һәм югары белемне. Ягъни мәдрәсәләргә укытучыларны фақат мәхкәмә шәргә билгеләргә тиеш була. Бу инде тулысы белән мәктәп реформасын үткәрү өчен үз кулына бүтән хакимиятне алырга тиеш була. Моңардан тыш инде бүтән казыйларны сайлап кую, мөфтине сайлап кую кебек шундый радикаль таләпләр дә була. Ягъни мин аны радикаль дип әйтәм. Буларны үтәсәләр, Россиянең бик күп үзәк аның нигезен тәшкил иткән кануннарны үзгәртергә кирәк була. Һәм шушы эшләрне барсы да күләгәгә торып, мөфти Мөхәммәдияр Солтанов башкарып чыга. Менә шуннан да оешма инде барлыкка килә хакимият тарафыннан контроль тоту өчен. Чынбарлыкта караганда мөселманнар инде алар аерылып чыгып, нинди булса ял төзү турында уйламыйлар. Аларның максатлары менә теге билим, ягъни менә шушы оешманы оештыргач, хакимият инде мөселманнарны күзәтән дип уйлагач, шушы гына аларга мәктәп мәдрәсәсен арттырырга, гыйлемле муллалар әзерләргә мөмкинлек туа. Ягъни менә шушы шартларны тудыручы мәхкәмә шәргә. Хакимият шулай дип уйлый. Һәм ирек бирә. Бит ул күрә дин көчәя. Дини бит идеология. Ләкин үзәккә куя шул сәяси лаякны. Икенче бик мөһим инде әйбер ул да булса, татарлар бит инде ул вакытта традицион җәмгыятьтә яшиләр. Горизонталь элемтләр көчле түгел. Ул элемтләр була фақат менә элемтләр була суфилык буенча, линиясе буенча. Суфилар бик күп. Тагын була шушы сәүдәгәрләр арасында инде ярминкәләргә йөреп аралашкан булалар бик каты. Башка элемтләр булмый. Менә шуннан чыгып караганда мәхкәмә шәргия ул аларны дин әһелләрен берләштерүче бер оешмага әйләнә. Аннан соң бит әле ул мәгълүмати мәхкәмә шәргия исемле журнал чыгара башлый. 8-10 елларда чыга, аннан соң Баязит шикелгә чыгара башлый аны. Аның аркылы да бик күп кануннар тарата. Менә үзенең чыгарган указлары белән, ул аңлатмалары белән аларга мөмкинлек бирә ничек итеп мулла булырга. Хикмәт бит нәрсәдән гыйбарәт. Менә мәдрәсәдә укып чыгалар алармы? Мәдрәсәдә мулла булырга өйрәтмиләр бит. Аларга хәтта Коръәнне өйрәтмиләр җүнләп. Тәфсир дә юк. Соңгы елны гына муллалар укыйлар Фараиз китабын, ягъни теге ничек итеп милек бүләргә. Бу төп милек бүлү төбәй бер бит. Төп эш шул. Шуңа күрә алар инде соңыннан гына яузи укып бетергәч кенә үзлегенә өйрәнеп бириләр. Кадим мәдрәсәсе башка белән бирә. Ул гыйлем иясе әзерләй. Монда практик эш кирәк. Шул вакытта хакимият эшләүләр кирәк. Менә шуларның барысында акрынлап өйрәтеп чыгара, шудан булырга өйрәтә инде мәхкәмә шәргия. Иң мөһиме, менә шушы кысалар башлангач, мөселманнарны бердән-бер аларны ял итәргә оешма шул булып чыга. Менә шушы әйберне аңлагач,
Onda teге нишләп бу оешма бар икән дигән сүз дә китә. Мөфтине дә алай тәнкыйтьләү бетә. Чөнки күрәләр, реально ярдәм шулардан бара. Һәм менә шушы кыерсытлыгын сайын берләшү өчен мөмкинлек туа. 1905 елдан соң инде теге Дума оешкач, мөселманнар салым түләүче булудан туктап, сайлаучыга әйләнәләр. Тагын кирәк була мәхкәмә шәргыя. Кайдан кемне тәкъдим итәргә, мөфтигә барып киңәшләр бит. Кайда ничә кеше булырга тиеш? Килеп согласовать итә торган күп мәсьәләләрне. Ул сәясәткә килеп керә торган була. Һәм инде менә шуны шәп караганда, гомумән алганда, татарларны, мөселманнарны берләштерү буенча иң зур оралны суфилар белән бергә инде. Ике көч безнең бар, ике институт. Алар шушлар башкарып чыкканнар. Шуның хисабына килеп чыккан безнең татар милләте бетергә була. Чөнки башта милләт дини, мөселман динияте булып оешкан. Димәк, ул чыннан да безнең мәхкәмә шәргыя дини мәдәни автономия булган. Чөнки без милли автономия дисәк, анда аның тагын өстәмә пунктлар бар. Мәсәлән, инде дөньяви хакимият җирдә төбәктәге һәм хәтта губерния дәрәҗәсендә барлык судларда татар телендә барырга тиеш. Монда инде бит инде менә Россиядә 3 төрле хукукый кыр булган. Беренчесе Россиянең империясының законнары, икенчесе безнең менә мәхкәмә шәргыя округының границасына тирән камыр икән. Округындагы шәригать кануннары ул файдаланылган кайда? Ул файдаланылган гаилә мөнәсәбәтләрендә, милек һәм мирас бүлгәндә, һәм әхлаки яктан караганда барсы да шушы суфиларча аларның өйрәтмәсе буенча барган. Һәм өченчесе авыл җәмгыятендә анда инде гаять буенча барган. Менә 3 төрле шушы булган инде. Менә мөселманнарныкы, ягъни бүтән язышы барган татар телендә. Дин әһелләренең. Ягъни милек булу буенча, әхлак тәрбиясе буенча, гыйбадәт кылу буенча, ата белән ана мөнәсәбәтләре буенча җәмәгать мәсьәләләре татарча сөйләшкәннәр, язышканнар. Мөфти шагыйрьгә русчага тәрҗемә итеп, ике телдә җибәргән. Ягъни менә шушы өлкәләрдә татар теле ул чынлыкта административ тел булган. Икенчедән инде татар китаплар чыккан һәм дини китаплар мөфтият контрольлек иткән. Ягъни китап чыгару өлкәсендә дә ул контрольлек иткән. Аннан соң бүтән мәктәп мәдрәсә ачылган бит инде. Ул тулысы белән аның карамагында булган. Хәтта 1874 елда тартып алгач та, менә мен тартып алгач та аның кулында калган чөнки муллаларның кулында булган. Ул бит инде анда кем килгән тикшерергә? Килгән урыс чиновниклары. Татарча белмәгәннәр. Алар килгәннәр дә алганнар разбирен, менә периметрын чыганы. Минаның. Ничә бала укый, ничә бала укыта, отчет китте. Ничә укыта, нәрсә укыта, кем укыта, берсен белмәгәннәр. Ягъни мәктәп системасы ул инде традицион мәктәп булган, ләкин аннан соң дөньяви мәктәптән кулда булган бит. Дөньяви мәктәп үзгәреп корган. Бездә бит инде теге менә теге дөньяви шәхси мәктәп положениесе чыккан. Ул чыккан беренче битендә сугыш башланганнан. Ләкин аңа күчмәгәннәр. Ягъни җәдид мәктәпләре дә тулысы белән мәхкәмә шәргыя кулында булган. Ягъни дөньяви, ул бөтен дөньяви Европалашу мәктәбе булып тора. Анысы да шуның кулында. Һәм инде мәхәлләләрдә дин кануннарын үтә барсы да аның контролендә булган. Менә шушылар санап чыкканда инде безнең чын мәгънәсендә дини мәдәни автономия булган һәм аның иң югары ноктасы һәм хакимият таный торган, хакимият биргән хукуклардан файдалы ул битендә шушы хукуклар нигезендә оешкан. Һәм бу дөресен әйткәндә бүтән халыкка да шулай булган. Башкаларда кыдан алманнарга да шулай булган, шушы рәвешле. Бәлки инде безнекеләр күбрәк эшләгәннәрдер теге Европа ша башлагач. Һәм инде безнең дин әһел анда бит инде шул сәүдәгәрләрдә шушы юнәлештә эшләгәннәр. Менә алып карасаң, алар бит инде эшли башлаганнар теге 19-нчы атаганда
20 ғасыр башында теге мәгърифәтчел мәдәни оешмалар һәм инде теге хәйри җәмгыятьләре ачып карыйсың, һәрберсендә пункт бар. Дингә ярдәм итәргә, мәчеткә ярдәм итәргә. Бу бит инде килеп чыга, ярдәм итәләр икән. Алар инде аерым ачсалар да шушы системага кергән булып чыгалар. Әле айгына түгел, менә теге 5нче елда чыккан уставта язылган. Барлык мөселманнар ачкан дөньяви оешмалар, алар бит инде язганнар шулай мәхкәмә шәргә карамында булачак. Барсы да. Алар шушы менә ул проект, ягъни ул проект дини мәдәни оешманың конституциясендә эшләнгән документ булган. Ләкин хакимият аны тормышка ашырмый калган инде. Революция сүнгән, Дума оешкан, Дума оешкач инде анда элеккечә үткәргә мөмкин булмаган яңа әйберләрне анда рус чиновниклары, рус делегатлары сөрәгә кысыла башлаганнар бик каты. Башта планлаштырылган булган бер совещание аркылы чиновниклар җыелалар да, карыйлар да, тигән хәйләләрдә үзләре хәйтеп куялар. Ул система, ул модель юкка чыккан. Шуңа күрә аларның планнары барып чыкмаган инде, берсен әйткәндә.